Сәлем, мин Алина апа. Бу минем дусларым. Сәлем, мин Сәйдә. Сәлем, мин Оскар. Бүген без сезнең белән яңа алым стенография белән танышабыз. Әлеге алым ярдәмендә Сөембикә манарасы ясыйбыз. Балалар, сезнең бу манараны күргәнегез бармы? Әйе. Әйдәгез, балалар, эшне башлыйк. Иң беренче горизонт сызыгын билгеләйбез. Манараның үзәк линиясын сызабыз. Әлеге сызыкны 3 тигез өлешкә бүләбез. Уртасын 2 сызык белән 3 тигез өлешкә бүләбез. Аскы сызыктан аска таба туры почмаклык ясыйбыз. Яхшы. Яхшы. Туры почмаклык эчендә арка ясыйбыз. Урта өлешендә өскә таба тарая барган туры почмаклык ясыйбыз. Соңгы туры почмаклыктан өскә таба 4 сызык сызабыз һәм менә шулай тоташтырабыз. Тагын икене. Өскә өлешен 2гә бүләбез. Бу урында өскә таба 2 диагональ сызык сызабыз. Әлеге форманы 3 өлешкә бүләбез. Яхшы. Әскәр бик матур. Рәхмәт. Алга таба тагын бер туры почмаклык ясыйбыз. Иң өстә озынча 3 почмак формасы ясыйбыз. Бик яхшы. Яхшы. Хәзер пластилин белән рәсемебезне ясыйбыз. Өчпочмак өстенә ай билгелибез.
Хәзер пластилин пычагы ярдәмендә тәрәзәләр ясыйбыз. Карагыз, нинди матур манаралар килеп чыкты.